Сәлем достар. Котос-кос төш күрдем бит әле. Хәзер Себергә енам эшкә, вахтыга. Шулай хәзер аэропортка килеп төштем бит инде. Торам, самолет көтеп бер вакыт, минең аргамда бер мужик миңа әйтә бит инде. Брат, минең чемоданнарда карап кына тор әле, мин хәзер тиз генә туалетка барып киләм ди. Мен әйтәм, яра, минең вакыт бар әле покага. Хәзер теге югырып сыгып китте бит инде. Мин торам, бер вакыт миңа полицейскийлар килде. Мине харайлар бит инде. Бу һеҙҙең чемодан, мен әйтәм, минеке түгел. Хәзер хужаһы килергә тиеш, мен әйтәм, туалетка киткәнне. Хәзер көтеп торабыз, 10 минут үтте, 20 минут, ярты сагат, 40 минут үтте, теге мужик юк. Хәзер тегеләр мине бу чемодандар менән бергәләп бүлмәгә индереп киттеләр. Индерделәр дә бит инде, хәзер асый бәрһәләр, тегендә акса туп-тулы, 2 чемодан акса, күз алдына китерәгезме? Хәзер миңа карайлар, мин уларга карайым, хәзер тегеләр чемоданга карайлар, тагы миңа карайлар. Мин аптырайм, әйтәм, булар минеке түгел тием бит инде. Хәзер тордылар да бер вакыт тегеләр полицейскийлар теге аксаны кесәләренә тултыра башлаганнар. Хәзер мин аптырап, карап торам бит инде буларга. Тегеләр әйтә, "Һин нимә карап тораһың? Давай, һин дә тултыр акса" дип бит инде. Хәзер мин кәсәгә тултыра баштырам, тегендә бунда хәзер ыштанга тултырам бит инде. Хәзер теге хәлем бетте, тынала алмайым бер вакыт, малай. Башка сан китеп калды. Уянып китәм, малай. Катын әйтә бит инде. "Нимә эшләһең ул ти?" Хәзер карап барһам, бүтән мендәрде, юргандарды вис трусикка тыккылап беткәнмен.